MTV. Гаилә булгач, төрле хәлләр була диләр. Шуннан да ул шулай. Кай вакытта сугышып таласың, кай вакытта талашып таласыңдыр инде. Кай вакытта җылашасың да, җырлашасың да. Ә менә бүгенге килгән кунакларыбыз күбрәк җырлашалардыр. Сәхнәдә дә, юлда да, өйдә дә, ялда да. Үч баһадир үстерүче безнең парларыбыз, сез белгән, сез яраткан артистларыбыз Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. Ничек хәлләр? Исән саулармы? Аллага шөкер. Әйбәт кенә Күргәнегезчә. Бик шәп, бик әйбәт, әйбәт булсын, яхшы булсын. Һәм инде сезнең көндәшләрегез белән таныштырып узам, сезнең каршыгызда утыра. Күршеләрегез, шулай ук өч сулу кыз тәрбияләп үстерүче гаилә Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гимаева дуслар. Һәр әхвалләрегез ничек? Аллага шөкер. Күргәнегезчә. Ай, менә Сөйләшәбез бит инде без. Монда шуннан да бүген кызу һәм кызык булыр шуннан да. Җавапларда бер төрле булды сорауларга. Инде дуслар, менә матур иттереп парлап килеп утыргансыз, матур иттереп утырасыз. Менә мин бит сезгә Булат, Ләйсән, Гүзәл, Илназ дип эндәшер урынына командаларга бүленергә кирәк. Менә сезнең командага бер матур исем кирәк. Һәм сезнең командага бер матур исем кирәк. Безнеке бар. Сезнеке бар уже. Ювелирлар. Ювелирлар. Башка тормыйбыз. Бездә эш кызларда эш малай, бездә ювелирлар. Ювелирлар командасы Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гимаева. Ювелирлар командасы үч кыз үстерә. Бахылар гаиләсеннән аермалы буларак, Бәйрәмовларның кызлары инде зур. Шуңа күрә кичкенәләре Зәйнәпне тәрбияләргә алар ярдәм итә. Бәйрәмовлар гаиләсендә дә хәлләр шулайрак. Булат гитарада уйнап, улы кызын җырлата, ә Ләйсән кичкенәләрне карый. Бәйрәмовлар гаиләсе бер-берсен бер караштан гына аңлый микән? Тапшыру барышында ачыкларбыз. Ювелирлар командасына алкышлап алыйк әле. Ювелирлар командасы әйбәт. Дәүләрем моны. Бик. Бик кенә җирдә. Алай булса инде, раз аларда эш кыз, бездә эш малай, обычно бит инде балта куеп ясыйлар дип әйтәләр. Монда арасында без балта сталары була. Балта куйдыгыз? Әйбәт. Балтаны алынганда юк, ята. Гел онытыла. Ул эшкә барышканда балта кайгысы чамрый инде. Команданың исеме? Балта сталары дип. Балта осталары командасы Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. Балта осталары командасы үч ул тәрбияли. Илназ автор башкаручы булса, Гүзәл шул җырларда башкаручы. Илназ игә кайткач баянда уйнап, көйләр иҗат итү белән шөгыльләнсә, Гүзәл җырлый ашарга пешерә, и эшләрен карый икән. Инде 8 ел бергә гомер итүче Бахлар гаиләсе бер-берсен күз карашыннан аңларга өйрәнгән. Әлеге сәләтләре аларны җиңүгә китерерме? Хәзер күрербез. Балта осталары белән ювелирлар командасы дуслар. Менә без уен барышында экран белән уйнаячакбыз. Экранда җавапны беләсез икән, кычкырып басасыз, торасыз түгел, урыннан кычкырасыз түгел, кул күтәрәсез түгел. Юк, мин беренче әйттем. Юк, мин беренче әйттем дип талашып китәргә дә мөмкин. Сугышасы да түгел. Шуның өчен һәрбер команданың үзенең кычкыру сигналы булырга тиеш. Менә хәзер Балта осталары командасына ювелирлар командасы кычкыру тавышы белән таба. Ә менә ювелирлар командасына Балта осталары. Без таптык. Бах дип кычкырабыз. Ничек дип Бах дип кычкырабыз. Без кычкырабыз бах дип. Ярар, без Сез бах бах дип кычкырасыз. Ага, бах. Безгә әйбәт, ярар. Бах дип. Ә менә алар кем дип кычкырырга тиеш? Без кычкырырга тиеш. Юк, шул, сез аларга куштыгыз бар. Алар кычкыра. Biz kışkırabız. Сез бах дип кычкырырга тиеш. Бах дип кычкырабыз. Әйе. Менә хәзер сез Алар безгә нәрсә сөйләп чыгара. алар сезгә хәзер белмим нәрсә уйлап Давай табар. әле. Давай әле. Ничек дип телисез. Yok. Нәрсә дип кычкырыйк? Фиксики мультфильмын бик яратадыр. Мин балалар белән карага. Тыдыш дип кычкырсыннар. Тыдыш дип кычкыралар. Тыдыш. Тыдыш дип кычкыралар. Ишетмәсәләр, без гаепле түгел, тыдыш. Ишетәбез. Баштан тыдыш Тыдыш дип, булсын. бах дип кычкырачакбыз. Шуннан соң гына Бу чын татарча бит, Рифат. Тыдыш. Тыдыш. Аның бахы да татарча, тыдышы да татарча. Сигналлар билгеле, аңлашылды. Әйдәгез, беренче турга күчәбез, дуслар. Беренче турны башлап җибәрер алдыннан Илназ дус, сезгә шундый сорау, сезгә дип эндәшим әле. Балаегыз беренче класска мәктәпкә киткән икән. Әйе, мәктәпкә китте, Аллаһ шөкер. Теләп йөриме? Теләп йөри, бик теләп йөри. Күршекләргә җыри рәхәтләнеп. Бергә дә укыйсызмы, үзе генә укыймы?
Әпәкә әнисе белән укыйлар. Bu sen тикшерәсеңдер бит. Мин тикшерәм укганнар. Бишләр алып кайтамы? Кайта көндә 5 Аллаһ шөкер, көндә 5 көндә теге 5 урынына хәзер бит әле пока Йолдыз бирәләр. йолдызлар бирәләр, ну, маркалар дип әйтәм мин инде теге. Йолдызлары күп инде. Бар, Аллаһ шөкер, йолдызлар күп. Ярар, уңыштар юлдаш булсын. Әйбәт булсын, яхшы булсын. Кил бишләгә генә укысын. Шулай итеп, дуслар, беренче турны башлап җибәрер алдыннан әз генә аңлатып китәм. Экран белән уйныйбыз. Экранда 3 сурәт барлыкка киләчәк. Шушы сурәтләргә карап, сезгә анда бер җыр яшерелгән инде. Шушы нинди җыр, кем башкарганын дөрес түгел, тулы җавап иттереп әйтәсез икән, унар бал командаларыбызга. Без хәзер тыдыш дип кычкырырга тиеш булабыз. Әйе, җаваплы белү белән тыныч дип кычкырасыз, сез бах дип кычкырасыз. Игътибар экранга. Бах! Бах. Ага. Урам безнең урам безгә наннан. Капта фәлсәфинең җыры шуңа аша. Дөрес, нәкъ шулай. Мин теге Әйдә узыйк әле, гармон уйлап урамна. икесен күрдем, Дөрес әйтәм, тегесен күрмәдем. Менә бит белмим. Мин шулай дип белмим я. Бер егет гармон. Гармон уйный урамнарда, эйләр. Салават җыр. Икегезнең дә вариант әлегә дөрес Юк, түгел. Но гармон- гармон сүзе дөрес. Гармон сүзе бар. Нинди җырлар бар әле? Тагын. Әй тавылым, Мин әйтим әле, тыдыш. Тыдыш? Біз бит авыл малайлары. Рифат Зарипов. Юк, малайлар. юк, Малайлар гына. Я, бите. Гармон алыйк әле, дуслар, гармон уйнатыйк әле, дип. Ширкә, Яшчактагы ки. Унарыны. теге ширкә кырында Гармон шулай уйнатыйк әле. Без ширкә кырында шулай җырлыйдыр. Кем башкара гармон алык әле дусларны? Зиләйлә. Кем башка? Дөрес, Зиләйлә, гармон Зиләйлә. алык. Җыры бөтен Монда бит нинди генә җыр Ура! Зиләйлә. Монда бөтен җырда туры килә инде. Без санап чыккан. Менә сез Башкарушыны без әйттек, җырны исемен алар Чөнки сез әйттеләр. артистлар, сез барысын да бик яхшы беләсез. Менә дөрес җаваплар әйттегез. 10 балны дөрес төгәл иттереп бүләбез дә. Риза. Бүген бөтен балны бүлеп барсак та Зиләйлә, Риза. син әйттең, бишәр бал сезнең команда. Дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Рәхмәт. Бу кем бу? Җыр яшеренгән җиләк. Җиләк, яулык һәм акча. Тыдыш. Тыныш. Әйдә әле. Тыныш, әйдәгез. Эх, җиләкле җәйләрнең. Акчасы нәрсәгә? Акчасы да бармы? Акчасы да бар бит Я әле. акчасы нәрсә? Җиләкле җәйләрдә бик күп җиләкләр саттым дипме? Җиләк. Җырласаң ярый, так. Тагын нинди? Яулыкларга салдым акча килеп. Илназ җырлар яза Теге башлады. мамар шуындагы җыр ни бит бу? Җиләк җыйдым, саттым. Бар теге җыйдымы җиләк, җыйдымы җиләк. Җиләктән кайтып киләм. Зәйнәп Фәрхетдинова. Афәрин, дөрес. Җиләк, җиләк. Акчасы бер шым. Куплетында бар аны акча турында да. О, шушы комментта. Алтын дип бит ул. Әйе, алтын бит инде, алтын, кара, алтын акча бит. Бер дә язылмаган. Бәттә, Тимер акча дип язылмаган. Шулай итеп, дөрес тулы 10 балны ювелирлар командасына биреп куябыз. Бах дип. Менә бах дип кычкырырга кирәк. Сезгә тыныч дип кычкырырга кирәк. Онытмыйбыз. Сингәдә дә бах дир. Дәвам итәбез. Тыдыш. Карлыгач кайтып килә, теге иркән җыры бу. Хатлар ишмәк, карлыгач нәрсәле? Әйе. Карлыгаштан хәбәр юк. Хәбәр юк. Вот, тыдыш. Алар беренче, алар беренче. Безнең инешнең ярына аягырган карлыгач. Дөрес җавапка әлбәттә 10 балны биреп куябыз Балта осталары командасына. Дәвам итәбез. Тыдыш. Тыныч, ага. Мин өлгермәдем. Ашкыш йөрәк кем бу? Йөрәгемнең ачкычлары. Ашкышыңның йөрәге? Бах дип кычкыра аласыз. Бах. Йөрәгем ачкычлары. Йөрәгем ачкычлары кем башкара? Айдар Галимов. Як. Мәхәббәт ашкышлары. Гүзәл. Гүзәл. Мәхәббәт ачкычлары кем Мәхәббәт башкара? ачкычлары. Мәхәббәт ачкычлары кем башкара? Мәхәббәт ашкышлары ким башкара? Тыдыш. Гүзәл Уразова түгелме соң анда? Түгел мисың, наверное, конкрет җавап. Тыдыш. Гүзәл Уразова. Гүзәл Уразова мәхәббәт ачкычлары. Гүзәл Уразова мәхәббәт ачкычлары. Йөрәгемнең Йөрәгемнең ашкышлары. Дөрес, икегезнең дә вариант дөрес. Шулай итеп, бу 10 балны да кыл урталай беләбез дә 5 бал ике командага. Менә бит. Беренче турны матур иттереп уйнап чыктык, икенче турга күчәбез. Икенче турга күчер алдыннан Гүзәл, сезгә шундый бер сорау бирим әле. 4 бала тәрбияләп үстерәсең инде син. Әйе. Берсе янәшәңдә утыра. Әйе. Авыр түгелме 4 малай үстерүе? Кыз алып кайтырга план юкмы? Бу бик популяр сорау инде. Әйе. Ну, алай да ишетеп үтәсе Авыр килә. түгел. Чөнки Аллаһка шөкер балаларым сау сәламәт. Шунысына куанып бетелмим. Ходай Тәгалә шундый сәламәт балалар биргән. Берсеннән берсе энергичный, купырдап торалар. Нәкъ әтиләренә ошаганнар.
Kız turunda Uzduralar da, indi. uzduralar. Uzduralar. Kız turunda indi. Nerse dibeytim. Bulat'ta varımız yine Bulat'ta. Келін алып қайтырлар, Bulat'ta varımız келін. yine Bulat'ta. Gelinler bulur Allah. Allah bilsin, Allah bilsin. Gelin bulur Сізде Allah bilsin. купецлар, бізде өзіңіз білесіз. Şulay şundan da Ya Bulat'ta varırız. балаларыгыз сар вакытасын шатландырып, кубандырып, сүйүндүрүп кына турсундар. Азизаларга ар дайым керек булуп, Шулай, тирек амин. булуп, матур этип жашарга насип Амин. кылсын сизге. Рахмет, амин. Икенче тур, дуслар, шулай ук экран белән уйнайбыз. Экранда инде хәзер сүзләр, сүз тизмәләр чыгачак. Шушы сүзләрне карап, алар буталган ул сүзләр җырның ахырыннан, башыннан, уртасыннан булырга мөмкин. Арыйбыз да кайсы җырдан, кемнең җырында булырга мөмкин мондый сүзләр дип. Табабыз икән, дөрес җавапны җырлап бирәбез яки әйтеп бирәбез. Арыйбыз экранга. Инеш төсле. Кемнең җырында бар икән монда инеш төсле? Yok әлі Осман, мынандай сөздер yok. Әйдәгез, әгәр монарга Тагын берне. җавап булмаса, икенче Тагын бер сүзне карабызабыз. Мин гашыйк, инеш төсле. Бах! Bu şol bir Мен jır. ғашиқ, yok, Bu şol bir jır mısın? Bir jır. Biz kitəbiz, inеш төсле. Biz kitəbiz, inеш төсле, мин гашыйк. Bu Rifat Zaripov repertuarındağı Yok. Tıdış. İnniş tisli min gaşik. İyi yaza başladın. Менә дип башлана ул җыр. İnniş tisli min gaşik yaşlı. Tıdış. Бах! Тыныч әйдә, син әйттең. Бах! Бах! Раяз Фасихов! Яшли келі. Yok. Ya, Yok, otur yok. otur. Biz gidebiz. Yaşlı Biz gelin. gidemiz yaşlı gelinler bak. Бунда бахка шундый көчле реклама бар. Biz gidemiz yaşlı gelinler diyen sözler var mı? Бәлки бардыр, но анарда инеш төсле дигән сүз юк. İnniş tisli. Кемнең менә соңгырада бик популяр булган җигетебез бит инде башка. Tıdış. Enver Nurgaliyev. Әнвәр Нургалиевдән нинди? Biz gidebiz yaşlı gelinler. Gitmeyiz. Yok. Yok, андыжыр түгел. Yok, андыжыр. Var. Андый җыр юк инлас. Туқта. Jırlavuşu Yaşlı. sıkılmızı. Ya Enver Nurgaliyev. Yok. Бах! Мишәр егете, Мишәр. Tıdış. Бах, Фирдус Тимаев. Фирдус Тимаев. Фирдус Тимаев. Ciddiye. Burada Фирдус Тимаев. Фирдус Тимаев. Гым риттәбез. Яшиккән киттәбез. Yaşlı gelinler Ya, gitsek. Тәбез. Фирдус Тимаев. Яшьле гелендән кисәк тә җырлап гомер итәбез. Фирдус Тимаев 10 балл юбилей. Дәвам итәбез. Кояш йөрәгемдә. Şurada yok Ali. Эх, Yaş Dağın кояш йөрәгемдә. Аш тәлинкәмдә. Шәшкәләргә. Kumermen. Бах, бах. Шәт. Шәшкәләргә күмәрмен. Гүзәл Расул Элвин Грей. Yüreğimde. Җырның исеме? Увидел тебя. Астагфирулlah. Красивая, хорошая. Матур. Любимая. Әйбәт яхшы. Әфәрин, дөрес. Keşke. Güzelim motorum, urrazlı һәм грей. Boşu şu sözler. 10 ballı tagы сезгә беребез. Һәр бер банкеттан суны куялар бит белмәймен Hep инде. doğru kilip durar bu sözleri. Балта усталары. Әйдәгез, 20 баллы бит юбилей. Ayda. Дәвам итәбез. Bulat nağını opert zor. Һәр иртәне, Şərtəni. Yani girteni. һәр иртәне. Girteni. Бах! Yazmışım da. Bak. Rahmet, Yazmışım da. Бах. Һәр иртәне Рисат Рамазан сартыгы мәсәлән побит баштаганнан. Юкмы? Юк. Яра, байтып карадым инде кызык өчен генә. Туры килер дип. Тыдыш. Tıdış. Bak. Бах. Liliya Mullagaliyeva түгел mi bu? Түгелмеләр андый белер. Конкрет Liliya җавап. Mullagaliyeva yazmışıma rahmetlимен. La. Ла, алай түгел шул. Башка Башка хис хис юк, кара әле. Хисе биткән бит моның. Başka his yok. Хисе кая киткән. İsim gitmeyin. Başka his yok. İsim gitmeyin. Тыдыш. Тыдыш. Bilmem miyim bu jırını? Син берәр түгелме? Bilmeyim. Белергә тиешсез инде, белергә тиеш. Haydi Ali Tıdış. Tıdış bilemezsin. Барыбер дигән. Var İlnaz Garipov barber. Mina barber. Әфәрин, дөрес. Илназ Гарипов. Bir sözü var. İslam kılıktırar. Башка рәхмәт. His yok. Başka his yok. Mina barber. Дөрес, 10 балны Балта усталары командасына биреп куябыз. Дәвам итәбез. Тагын берне алыгыз да тигезләшәбез. Tıdış. Nazlap kara. Әйдә, әйт әле. Ne? Нәрсә? Nazlap kara. Nişik sonra diktimden canı. Назлап карыйлар инде аны, әйе? Ayda dağılır. Kadın repertuarına. Кара белмәде. Белмим бит, белмим. Хатын кыз. Да ике генә Barasın барасың. mı? Барасыңбы?
Барасыңмы? Так. Назлап бара, барасыңмы? Bu Zeynep bilen Züfer repertuarına. Bilmeyim мен. Мен Zeynep конкрет Züfer. жауап. Zeynep Sen Züfer haydi. repertuarına. Şu ayma halk Сен tamamlaşı. ромашка естіріп отырма әлі мұнда. Ей, конкретно. Тыныш, жауап. Zeynep Züfer repertuarından tanıysın mı, barasın mı, koytasın mı diyen şimdi. Yok, yok, андай Yok, жері yok, жоқ. yok. Назлап қара. Yaramıyla karamay. Tugul. Қарарға. Ярамый қарарға. Қарарға. Ярамый қарарға. Қарарға. Ярамый қарарға. Nazlap kara. Барасыңмы? Илназ, сенің ижаддаш достарың кім? Бақ, Раяз Фасихов бұл. Раяз Фасихов? Ярамайды Ля, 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 қарарға. ля. Алма кебек қыз зарасы. Alma kızlara koştu. Барасыңмы? Шешек Ювелир компаниясына деп яздым. Командасына! 10 балл істеп қоямыз. 10 мың да 10 баллда істеп қоямыз. Эфирда жырлауға тапшыруы давам етеді достар. Мұндағы артистлар белән бергәләшеп ял итәбез. Бұл ойында түгел, бір рәхәтләнеп ял итәбез. Сіз дә безнең белән булыгыз. Біз 3-нче турны башлар алдыннан Ләйсән, сезгә шундый бер сорау бирим әле. Инде сез әле белгәнебезчә тәби ялында бит әлеме? Әле ялда, әле гастрольга чыгып. Сез генә барасыз гына. Менә шуны сорыйсы килә. Зәйнәпнең нинди һөнәрләре бар? Әйләнә башлады. Акробатика. Eğlenmeyi de bırladır. Инде Бұрыла, арқасына, бұрыла. арқасынан. Қолға да басам әле. Отырмақшы басайды, бұла. отжимание. Samira kaçakları yine olay. Әле сөйләшмиме? Өзінше сөйлешейін. Ашулана башлады инде. Dünyada transfer Rifat Zaripov değil. Инде шыннан да Бізде де шатландырып, яхшырак куандырып кына торсын. Ну, жеңіп қайтмасағыз деп. Ашланып җибәргәндер, әйе, беренче урын алып кайтыгыз дип. Шуңа күрә сез тырышасыз. Балаларның рәхәтен күреп яшәргә насыйп булсын. Куанып, шатланып, сөйнеп яшәргә насыйп булсын. Amin. 3-нче тур, достар, 3-нче турда инде бу кем дип атала бу тур? Менә монда ике артистны берләштереп кушканнарда бер артист пайда булган. Менә кайсы ике артистны кушканын бары тик сез генә табарга тиеш буласыз. Игътибар экранга һәм бах белән тыдышны унытмагыз. Әйе. Бақ, Тыдыш. бақ, жайды, бақ. Бақ, бұл Салават Миниханов Бүтін білән шыға Элвин Грей. Дөрес! Салават Миниханов, Элвин Грей. Икісін әйтергәміне. Әйе, мында Давам итәбез. Тыдыш. Бақ. Тыдыш беренче булды. O Azali Zinnet. Tam Aha. Alsu Habibulina. Уйлап бетерәбез. Бақ. Зинира. Дөрес! Азали. шулай. Рәхәт Зинир Рамазанова. 10 балл. Алтасталар команда. Давам итәбез. Bakış. Бах беренче булды. Ayvaz bilen. Туктале сен, неде? Айдар Галимов белән Фирдус Тимаев. Йо, бұл теге Ранил Нуриев түгелмесің? Ранил Нуриев белән Айдар Ранил Нуриев Галимов. білән Айдар Галимов. Кем белә кем? Ранил Нуриев белән Айдар Галимов. Дөрес. Айдар Галимов белән Ранил Нуриев. О, сен қоян білін Айдарны. Менә бит. Танытыла инде. Давам итәбез. Tıdış. Тыдыш. Filiz Kahirov ham Rishad Сен Tıhvatulli. тыдыш Ha, Фәрит. Дөрес. Рәхәт Тохватуллин. тыдыш деп отыра башлады. Молодец. Давам итәбез. Біттіме? Tıdış. Бақ, Ландыш Нигматжанова білән Alfin Yazgamova. Тоқта, йо. Асаева. Бу Ират бит икенчесе. Икенче Ират түгел, йо. Тыдыш. Ландыш Нигматжанова. Yanlış Nigmatjanova ham Güzel Ahmet Асаева, дұрыс. Дөрес җавап әйдә. Гүлназ Асаева белән Ландыш Нигматҗанова. Дөрес җавап. Шулай була. Ландыш Нигматҗанова белән Гөлназ Асаева. 10 баллны сезгә биреп куябыз. Һәм игътибарлы булабыз. Менә соңгысын кайсыгыз дөрес дип әйтер. Tıdış. Бақ! Дөрес беренче. Bulat Bayramov bilen Нургалиев. Enver Nurgaliyev. Кем? Bulat Bayramov. Юк, мен әйтим Я, әле Булат Булат Бәйрәмов Бәйрәмов кем? белән Илназ Гарипов әйе. Йо, Ильнас Сафиуллин. Bulat Bayramov ve İlhan Safiullin. Yok. Тоқта. Tugul değil mi şimdi şuna göre? Bulat Bayramov bilen Rifat Zaripov. Юк, Yok. Радик Яруллин белән Булат Бәйрәмов. Әйе, диджей Радик. DJ Radik. DJ Радик Bayram. һәм Булат Молодец. Бәйрәм. Дөресме? Дөрес. Соңгы җавап өчен инде сез дә бер ягын дөрес әйттегез, сез дә бер ягын дөрес әйттегез. Шуңа күрә 10 баллны урталай беләбез дә 5 балл сезгә, 5 балл сезгә. Рәхәтләнеп. Rahmet. Күчәбез 4-нче турга. 4-нче тур, җиңел тур, рәхәт тур. Турны башлап җибәргәнчә Булат абый шундый бер сорау биреп булсыймы? Әйдә әле. Сез инде хатын плюс ир 3-0 дигән концерт 3-0. 3-0 әйе. 3-0 3-0 икесенә бер соруш шәбер татарча дигән концерт программасын тәкъдим итәчәксез. Әйе. Менә шул
3-0 деген нәрсені аңлатам. Менә алсын концертка килгәч белерсез дип әйтергә ярата бит үзләр. Әйе. Менә син Мен ничек яхшылай бара? дип әйтәм. Юк, син ничек бара? А? Син Yok, монда һәрбер теге программаның була бит обновлениесе. Әйе. Шо бит инде. Беренче ел, икенче ел, бу 3нче сезон беренчедә. Ә. 3нче тапкыраны бар, хатын плюс ир дигәне генә, анасын хатын плюс ир 2 дигәне чыкты, 2 генә, 0-сез. Хәзер быел 3нче кызда туды, монда 3нче сезонда да шуңа күрә. Сөйләп бетермәсәң дә була. Бусты менә бусы. Әле анда әле тагын бар әле. Ансы концертта калганнар. Ансың дуслар инде шуннан да концертларына килгәч күрерсез. Нәрсә турында, нигә 3-0 икәнен аңлатып, сөйләп, җырлап бирерләр сезгә. Килегез. Балта асталары командасыннан башлап җибәрәбез 4нче турны. Карыйбыз видео, клип, баштан кисез, җырсыз. Аннан соң шуларга көйләр, җырлар кушып тыңлап карыйбыз. Кайсысы тәңгәл туры килгәнен сайлап алу варианты сездән генә тора. 2 генә вариант анда. Нәрсәсен сөйләп алабыз? Менә кайсы шушы видеога җыры туры килә. Шулай менә. Әйе, карыйбыз. Бәттә. Кем бу? Кайсы клипта булган? Татар клипы инде күренеп Бу тора. Наил Сагдиевның баян уйнап барган Бу кемнәр? Ага. Бу сихерле клип. Кайын турындадыр инде бу. бу бит Кайсы кайында түгел? Кигә кушып тыңлыйбыз. Бер вариантын, беренче варианты менә шулай яңгырый. кайда? Oyna dostum garmununa. Так, икенчесе. Ularım söykümler. Birinci variantı şuшы. İkinci variantı менә мондай. Uğramlarda bir ıjırlay, yarımın dilleri tanımay. Elleminimi күңелемнен сагышлай. Менә шушы ике вариантның кайсысы сезнең күңелегезгә ятты һәм дөрес дип саныйсыз? Ikisi туры килә. Но икенчеседер дип беләм мин. Менә бу соңгы Бу күрсәткәне. соңгы күрсәткәне шушы соңгы җырлаганна Нишләп туры аласың? киләдер. Чөнки гармон кызурак уйнаганда теге клипта Наил әкер. Кызлар бар анда теге бер кыз җырлый калганнар Бездә сез ничек уйлыйсыз? Нишләптер беренчесендә туры килгән шикелле. Дөрес җавап әйтәм. 3 тавыз ишетмәдем, конечно. Бер генә. Беренчеме, икенчеме? Юк, минеке икенче. Синең икенче? Синең беренче. Кайсы җиңә инде. Балны бүлеп бирәсез бу икесенә. Менә башланды да инде сугыш. Балны бүлеп бирәсез. Кайсы вариант? Икенче вариант. Гүзәл. Ярар, икенчесе булса инде. Тегәл вариант икенче варианты фәлисә. Әйе. Игътибар экранга. Sen oyna Бу синең Мин инде гармон синең балта остасы икәнеңне инде Yok. бөтен республика Мин монда белде. бер дигән сорау, шүлне аңламадым. Шүл монда ничек? Каян килде соң? Бу клипка катнашы юк бугай. Әй, шүлдән урманга Yo, ошо кыз Менә шүлдә арысын төшкән. Анда төп урманда режиссерга. төшкән. Мин теге гармонның ниенә уйнаган, кызу уйнаган, мәйтән кызу кидер дигән. Оказывается, Ярар, әлегә 0 балл. Сезгә бик зур рәхмәт. яра Рифат. Миннән тормый үзегез сайладыгыз. Мин безгә тәкъдим иттем. Ике вариант. Менә үзең. Үзе йыгылган йыламый диләр. Дәвам итәбез. Ювелир командасы. Әйдә. Аңладык бит инде уенның кагыйдасын, Әйе, әйе. аңладым. Карыйбыз. Алардан карап аңладык ха. Так. Кая җирдең син? Кая җирдең? Кая булдың? Бар чыгып китмә иемнән. Бар чыгып китсин класстан. Син дурак, син тиле. Мин тиле дә, син тиле, син Бу тиле дә, мин клиплар тиле. ТМТВдә күрсәтеләме соң? Син жүләр, мин Жүләр, әйе. Син дә жүләр, мин дә жүләр. Син жүләр, мин жүләр. Менә бөтен кешегә жүләр дип җыри, һәм аңа тертеп китә. Барып кит, сез дә жүләр. Мосы килә, ничә инде мин жүләр булыйм, ничә мин. Мәхәббәтнең аңында. О. Менә әле монда җырсыз гына тыңладык. Инде төрле фикерләр, төрле вариантлар туды. Хәзер булган вариантларга күз салабыз. Yazlarda kalan yazlarda Kıyalıylar ilinde Onda aşıklar sileşe Sanduk ağaçlar etelimde Yazlarda Ha, буларны яшьлек чагын көтәләр, анасы өтәргә бәлки. Шәшәк. Улыгайгач вакытны көтәләрдер инде. Так. Әйдә, тагын бер вариантка күз салабыз. Muhabbetne kürdem bu Син беләсеңдер бу җырчылар. Баян бери. Muhabbetten kürdem Yok, kanatlar Yılama Koylardan da var, sıkıntı klip var. Vadalar mine Ömür kurma. Üzerinde üstten maratlar Наратлар юк монда. Монда Беренче укучы гашык булган укытучыга теге син жүләрмәләде. Теге хатын кыз җырлый акырсы, мәхәббәт көтә. Беренчесе икенчесе, мин беренчесе дип уйлыйм. Мин икенчесе дип менә хәзер башта беренчесе дип уйлап бирим. Хәзер икенчесе дип уйлый башладым. Әйдә кайсы? Ат кайнамыйбыз бит. Ну беренче җыр миңа
Kübrek işaret. Все, ашулай булса. Birinci variant. Мен икенче вариантта variant. калам. Бул беренче вариант иде. Ялгыш сал гаепле булды. Sen ikinci variant deb qolasiz, ol birinchi deb qoladi. Javob. Әйе, беренче вариант. Javob birinchi variant. Yozlarda kalan yozlarda Hıyalıylar Dürüst mü? elimde Biz aldırmayın. Dürüst değil. Ya, dürüst değil. Hey sen, Ev. dürüst aytganingga shotlanasın mı? Ura, şatlanam. Молодец. Mana evet, gördün mü? Hatta ikinci variant deb o'tirasan. Çıktı Lan ikinci Ilnaz, вариант. bunlar yolg'ishmaymi? Yala İyi, bu tam iyi. men söz de aytmayayım. Shunday deb do'stlar, endi 4-turda tamam. Hozir 5-turga ko'chamiz. 5-tur hali bu bizga yong'og'ina kelib qo'shilgan, yong'og'ina kelib kirgan turlarimizning birisi. Bu turda biz jurchilarni tinglaymiz, jurchilar o'zlarining motor jurlarini jurlay boshlarida shalt to'xtinglarda qoladilar. Mana shuni sizga davom ettirga kerak bo'ladi endi. Olta ustalari komandasi. Birinchi sizdan boshlab jiberamiz. Allah topshirdi. Biz eksperimentga bit endi. Narsa aytar hali. Эксперименталь. Eksperimentlarni variant. Hey, boshlaymiz. Sizladi. Siyahına nazlı sözlerim Şu şiminler arasından Bari seni yine izledim Sizladim. Seni izledim Yüzlerim Seni izledim degan so'z chiqib qolgan. Bunda bir jumla bor. Yo'qotganim seni izledim, tuzmadim. Bir variant. Topolmadim, yoqdi izlaring, izledim. Sirli ko'zlaring, shoyan sirli ko'zlaring. Unuttuk başın. Başka şeyler koyan da bir şu cümle kirib demni. Qara, aylab. Bir gün sözlük tuğmusun? Yo'q shu. Hatırlamıyorum. Senin şoyan gözlerin. Sening shoyan ko'zlaring. Anglab qarang hali. İzledim sırlı gözlerim Şayan sırlı gözlerim Şol bir jumla endi bilmas. Sirli ko'zlaring, sening shoyan ko'zlaring. No. Diriz. Ikkilanib o'tirmag'iz. Diriz javob Durustmi? 10 ball sizga. Diriz. Молодцы. Bir şeyden hikmayat sizler. Tag'in birini tinglaymiz. Basar Yeme kişi tamam. böyle bir Siz- lazım siz- olaylar. siz- İçer. Ramı su güngel kuşu Koş. Oynar kuşu sizi yaratıp da Sigeliyorum doşulasa Tak varyantlar. Sayramış ol ko'ngil qishi, ko'zlari kelsa jihonga. Yok. Bitishni virus. Yok. Üçüncüsü Bunar gülü tapmasa. tapmasa Bunlar точно. gülün tapmasa. Biraz şulayım ekan. Qaraymiz. Ramı su güngel kuşu Onar gülüm Allah saklasın. Ultega boğa bilen Abbas yaklarında bir katılekken bir tane tavuklarını alıp canında bitirgenler. Bütün yalanlıklarına haberdar ekan. Kızgandım minalarını bir kızgandım çünkü bütün yurt tavuklar bitken. Köpme yumurka yok. Bek zo'r rahmat. Sizga tag'in 10 ball beramiz. Rahmat aytamiz. Jubiler komandasi. Әйе. Hozir sizning bilan o'ynaymiz. Aylagiz. Ig'tiborni yo'naltamiz, tinglaymiz, ham javob beramiz. Qara milash, jimishingning aşısı yo'q. Oshov bilan unutildi. Oshov bilan unutildi. Stolovoyda oshagan ko'k. Tak. Chet yotlarining so'zlari ko'p. Ayyo. Chet kishilarning qayg'usi ko'p. Oshov bilan Kechirik unutildi. eshitdi. Stolovoyda oshagan ko'k. Nasıl bir gayret? Oshov bilan unutildi. Chet yotlarining so'zlari ko'p. Şiddetlerin sözleri kokmaz. To'qqa tag'in bir variant bor. Oshaga shu unutildi. Chet kishining qayg'usi. Tak, ikisi de Türkile. Oshov bilan unutildi. Siz işi Chet görürsünüz. kishining qayg'usi. Ha kişinin kaygısı ko'p endi. Подскажите. Shuni qoldiramiz-da. Kişinin kaygısı ko'p bo'lsa. Qarale, men ne kurslarga nitib aytasizki, tag'in bir tapir tinglasinlar hali. Eyde tamam bir kat. Bu yerini bile koy. Bunu bak yazgandır bu yerini. Tag'in bir qattiq aytamiz. Qara milash, jimishingning aşısı yo'q. Oshov bilan unutildi. Stolovoyda oshagan. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam ikincisi Serap Satır'a gidiyor. Şov bilen Allah narsasi ko'k indi. Buna ko'k degan so'zi bor. Oshov bilan unutildi. Chet yotlarining so'zi ko'p. Tak. Chet kishining qayg'usi ko'p. İkisi de Türkile. Dedi ikisi de Türkile şu. Haydi kaldı İyiydi. şişesi nerse. Şit kişinin Ayda bir işte qo'yingizlar, qiziq ish Salovoy turunda. Haydi.
Қызық ішіңіне қалдырып. Qaysi variant? Üçüncü variant. Tыңлайбыз. Шет кішінің қайғысы көп. Qara miler Jimishingning aşısı yok Aşağı bilen Abi vakit işte. Şit kişinin kaygısı көп Aytdın mı? Дұрыс жауап үшін 10 бал беріп қоямыз. Радиода эшлей башлағанда бұл жырлар яңғырайды әлі. Шулай деп қайдар болғандыр. Тыңлайбыз, тағын бір жыр. Бұрышқа бер сен меңа. Аха, әйбәт. Бұл сен менекі гіне. Так. Кияуге шық сен меңа. Кияуге шық. Күйеуге шықсын мен адыр енді. Кияуге шық Сен. меңа. Сен меңа. Тыңлайбыз. So'nggi jumlasini anglashmaydi. Міне бейт, дұрыс жауап қойды. Әфәрин гіне мысың, тағын 10 балын алып қоябыз. Енді достар шулай етіп, біздің 5-ші турда ақырына яқынлашты, тамамланды десек те бола. Енді Selam жіберсе яраймын. Selam жіберсе яраймын. Яшын санап кейінде, ұлларым, Камил. сәлемдеріңізді жібер аласыз. Yok, meni қолды көтерген кіші har birisi o'zi bilan kimga selam жіберген. Аңлашылды. Сіз де сәлем жіберіңіз енді. Біз екі қолны да көтерген бітін кіші біле. Сендер Кімге сәлем жібердіңдер? жіберген? Сіз сәлемдерін енді Іш қызыбызға, Кімдер қарай? барлық. Яқындарымызға, туғандарымызға, әйбалары, Дарыстандарға, рәселелерге, һәм шит төбәкләрдә дә Татмус ТВ телеканалын қараучыларға яқынды қойнар сәлемдер. Шулай айтып, достар, енді қазір 5 турғада нәтиже ясар уақыттар келіп жетті. Әр біріңіз тырыша ойнады, Балтасталары да, ювелир командасы да. Енді балаларны жидық. Балтасталары көп пе бал жидық деп ойлайсыз? 7 литр болғандыр, наверное. 7 литр ярым, 75 бал сіздің команда. Әміне сіздің ювелир командасы. Бір 10 литр. 10 литр ғана түгел, 10 литрдан артып кетті. Езде 15 литр бал. Әзгегіне, шүткегіне, үстінлік білен жеңіп шықтыңыз. Мына кетті, мәхәбәт мына кетті мұнда. Яратышу, хислер. Сізде өбіші балығыз енді. Пожалуйста. Аның біз гүнақасы жоқ, шынында. Енді ойын білен, мұнда келіп, аралашу, көрішу, тамашашылар білен бір әңгәмә құрышу, өзі бір рәхәт, өзі бір мезгіл. Матур еттеріп, ял етіп, ойнадық, келгеніңізге уақытыңызды тауып, біздің білен бірге болғаның үшін барыңызға да бек зор рахмет айтамыз. Ақырына да келіп жеттік. Сау болыңыздар, жыр мезгілдер жетті достар. Біздің білен қуалығыз, бізден айырылмағыз, Татмус ТВ-ны әр уақытта қарағыз, жырлауы күні қарағыз, һәм ондан соң тәмлі күрәшінде қарағыз. Әйімрен шын айтмақшы, Рифат, рахмет, емі. Бақларға да рахмет. Ойынлары үшін көңілі бар, Рифат, сізге де. Өзіңізге бек зор рахмет. Һәм ақырда ең дәртті жыр білен жырлап сау болашық әлбіз. Әйделер. Aralarda köpme yıllar yata, birge ötken yıllar aradan. Bizning suyu lezzetli de buldu, öpkenişke qolgan yarada. Endi so'ng unutulib borasin, tek yurak turinde qolasın. Qarshima uchrashib o'zishli, timirilib burilib qararsın. Endi so'ng unutulib borasin, tek yurak turinde qolasın. Qarshima uchrashib o'zishli, timirilib burilib qararsın. Aralarda ko'pmi sog'ish yoda, birga o'tgan sanab yillarni, bo'shab qolgan oralarni ko'rgach, sizilarmikan yurak yillarmi? Endi so'ng unutulib borasin, tek yurak turinde qolasın. Qarshima uchrashib
каласың. Инде сен unutulup барасың, тик йөрәк түрендә каласың. Каршыма очрашып узышлый, тымырылып борылып карарсың. Aralarda ağın sular yata, biz kaldık yak yarlarda. O'tganlarga endi qaytib bo'lmas, tuzimlik bir Xudoy sabrdan. Endi sen unutulup barasın, tik yurak turenda qolasın. Qarshima uchrashib o'zishli, tımırılıp borılıp qarasın.